Чираттагы кытлау хатыбыз Кабат Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен Урта Терешка авылында туып үскән якташыбыз Хашия Сафиулла кызы Шакирзянова каршылый. Антылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны апасы Сажидә Сафиулловна, кызы Римма Рафаиловна, кияве Рафаил Шәүкәтович, улы Раил Рафаилович, килене Гөлнара Рәшитовна һәм оныгы Алиночка кытлыйлар. Бер карында, бер бишектә үсеп, бер авылда каз үләне өстендә тәгәрәп үскән бер туган апа-сеңел бит без. Шуңа да синең юбилееңне без бер кайчан да истән чыгармыйча, аны гел зурлап бәйрәм итәбез. Кабат җиргә көзләр җитеп, гомер бәйрәмең килде. Кадерле сеңелем, яраткан апабыз. Бүген без сине нык назлап, кычып яратасыбыз һәм кытлыйсыбыз килә. Артык ерак та түгел, тик тулайым якын да бездән яшәмисең. Шулай да туганлыкның кешен чакрымнар үлчәми. Җае чыккан сайын ешрак күрешәсе иде шул кадерлебез. Бүгенге бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Балаларыңның җылысын тоеп, игелеген күреп яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Алладан бәхет язган безгә гаиләдә апа-сеңел булып туарга. Син 8 бала арасыннан 4-нчесе. Кызганычка каршы бу бер көнлек дөньяда бары 5 калдык. Син һәрчак безгә бар яктан да үрнәк өлгесе булдың. Якыныбыз, бүген дә без синең киңәшләреңне көн сайын кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәң дә таба алмассың бу дөньяда. Барысы өчен дә олы рәхмәт белдереп, матур туган көнең белән котлыйбыз. Сеңелем диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Сеңелемә Раббым саулык бирсен. Кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шак катып куябыз. Әллә димен сеңелем карыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Якынымның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Син чит якта яшәп киләсең. Тик шулай да якын кешеләреңә бар назыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагын да. Ходай сиңа саулык кызганмасын. Бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын. Көтсен алда матур картлыгың. Кадерле Хашия Сафиулловна, туган ягыгыздан назлы ирегүле сәлам булып алдагы җыр яңгырар. Аны сезгә апагыз Сажидә бала оныклары белән юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Çakta oyuna üstük, bәпкә кылдык күлләргә. Тормыш диңгезен гизәбез, икебез ике җирләрдә. Бердән берен син сеңелем, узын булсын гомерең, Eli şunu күңелем. Birden birim sin singlim, uzun bulsan ömrüm. Eli şunu күңелем. Altın senin kulların, iyi olganın bulganın. Zatlı kengäşlerin
sana ömrüm Deli şuna güngelen Birden birem sin singlim Olsun bul sana ömrüm Deli şuna güngelen Bizga biz surdirab uchrashsak da biz siyrak baxtli bo'lib oyni ko'rma mendan senga shu tilab birdan birin sen singlim olsun bul sana ömrüm deli shuna Birden birem sin singlim Olsun bul sana ömrüm Deli şuna güngelen Birden birem sin singlim Olsun bul sana ömrüm Deli şuna güngelen Birden birem sin singlim Olsun bul sana ömrüm Deli şuna